Бүген 156 көн концертсыз, эшсез, акчасыз. Ну, вакыт җитми. Вакыт җитми. Май, маллар күп, маллар карыйлар. Февральдән дә иртәрәк чыкмаячаклар. Шуңа күрә инде инде уйлыйм, инде эш булсын дип артистларга. Нинди дә булса эш булсын. Чөнки Мин инде әзрәк кенә шунда тегендә буташтырам, монда кайнаштырам. Алар шул инде маллар, балалар, маллар, башка әйбер юк. Менә шундый кешеләр бар дөньяда. Ул ничек кенә эшләсәң дә, аңа ничек кенә яхшырак эшләсәң дә, ул мәңге канәгать түгел. Ул хәтта үзенең туганына канәгать түгел. Андый кеше, шуңа күбрәк шундый кешеләр яза инде. Барысына охшап булмый һәм Ошарга тырышырга ярамый да. Салават абый, ничек хәлләрегез, ничек җәйләр уза? Беренче тапкыр 156 көн эшсез. Дигән әйтмешли, бик көләсе килми, инде башта кызыксынмаганы, теге мин бит 10 көннән артык өйдә торган кеше түгел. Менә бүген 156 көн концертсыз, эшсез, акчасыз. Ну, вакыт җитми. Вакыт җитми. Май, маллар күп, маллар карыйм. Чөнки кеше нәрсә белән булса шөгыльләнергә тиеш. Кичә беренче көн чыгыш ясадым Яшел Үзән районының авылларында сайлаулар буенча. Сәхнәгә мендем, төшәсе килми. Чак төштем. Бер икене җырлап алдым. Бик тә күңелле хәл түгел инде. Метр ярым саен кеше утыртканнар, теге аралаштырып кына ничектер без непривычно дип әйтик инде. Но все равно халык сагынган, халык даже никадәр дәрәҗәдә белмим, но жалко даже. Ну, әле безнең хәлләр Бу айларда гына яхшырмаячак, кызганыч. Ну, инде башка эшләр белән шөгыльләнәбез. Күбрәк ни инде? Күбрәк благотворительность. Рәхмәткә, күңел булсынга. Ә әлеге хәлләр кайчан яхшырыр дип уйлыйсыз? Минем ишеткәнем буенча, бу гайбәт булып яңгырамасын инде. Безне, наверное, бишәр йөзлек, сигезәр йөз, меңәр урынлыклыларда чыгыш ясаган артистлар февральдән дә иртәрәк чыкмаячаклар. Шуңа күрә инде, инде уйлыйм, инде эш булсын дип артистларга. Нинди дә булса эш булсын. Чөнки Мин инде әзрәк кенә шунда тегендә буташтырам, монда кайнаштырам. Алар бит музыкантлар, ул уйный белә, җырлый белә, ул алар башка, алар башка эшләре юк, шуңа күрә аларга ныграк авыррак, чын дөресен әйткән вакытта. Әйе, шуны сорамакчы идем, нәрсә белән шөгыльләнә алалар соң алар? Февральдә гына ачылса әлеге ниләр, концертлар. Беренче карантинның беренче айларында Ике атна ятканнан соң шалтыраталар миңа ярдәмчеләр, водительләр шалтырата. Садакич, пожалуйста, безне чыгар инде. Җир казыйбыз, тирес түгәбез, мал карыйбыз. Теге теге өйләнмәгән, аерылган егетләр дип әйтик. Менә нишләп утырасың менә? Көннәр буена дүрт стена арасында нишләп утырасың? Хатының да юк, балаң да юк, эшең дә юк, ашың да юк. Шуңа күрә Уйлап чыгарбыз инде, нәрсә булса да, нәрсә булса да казырлар, нәрсә булса утыртырлар. Чөнки болай утырып булмый бит. Менә Алла бирсә, кар яусын инде иртәрәк. Ноябрьдә үк кар көрәрләр. Ә хәзер бит артистлар сетевой бизнеска кереп киттеләр. Сезнең әлеге шөгыльгә карашыгыз нинди? Белмим инде, ничек эшлисең инде. Теге, мин бер тапкыр да реклама белән шөгыльләнмәдем. Минем 300 дән артык подписчигым бар, үземнекеләр генә. Реклама, начар әйберләр турында мин бер тапкыр язганым да юк, кирәге дә юк, һәм комментарийлар да укымыйм. Ну, яшьләрнең күбесе шул инде, аның кечесе дә шул, олысы да шул. Телефонга бер кергән кеше чыга алмый. Ә сез шулай ук актив алып бара башладыгыз карантин вакытында Инстаграм битегезне. Шул инде маллар, балалар, маллар, башка әйбер юк. Онлайн концертлар. Һәм әзрәк кенә сәясәт. Ләкин халыкка бик ошый сезнең анда малларыгызны кертүегез, эшләрегезне. Ә комментарийларны шулай ук укып барасызмы халыкның? Юк, укымыйм. Мин менә шундый кешеләр бар дөньяда. Ул ничек кенә эшләсәң дә, аңа ничек кенә яхшырак эшләсәң дә, ул мәңге канәгать түгел. Ул хәтта үзенең туганына канәгать түгел. Андый кеше, шуңа күбрәк шундый кешеләр яза инде. Барысына охшап булмый һәм ошарга тырышырга ярамый да. Һәркемнең менә миллион дустың бар икән, значит, миллион дошман. Әлбәттә. Бу 50-гә 50. Ул бу без уйлап чыгарган әйбер түгел. Шуңа күрә мин мине аңлаучы, мине тыңлаучылар өчен генә язам мин эшне. Күрсәтәм, кайвакытта мактанам, кайвакытта бераз зарланам, кайда киңәш, киңәш, киңәш сорыйм. Ә болай бизнес дигәннән менә минем яшь администратор бар инде, минем миндә укып чыккан Дамир. Ул нәрсәдер тәкъдим итеп йөри инде. Нәрсәдер кибет ачабыз, нәрсә сатабыз, нәрсәдер, белмим, нәрсә килеп чыгар, нәрсә сатса, нәрсә сатадыр, белмим пока. Акча эшлиләр. Ну, ну, зато яшәргә тырыша. Этлек түгел бит ул, этлек белән шөгыльләнми бит. Нидер эшләргә тырыша. Әлеге концерт Татарстан Республикасы көненә багышланган һәм без артистларның яраткан җирләрен барлыйбыз. Республикада сезнең өчен иң яраткан урын, иң яраткан җир кайда ул? Республикадамы? Әйе. Ну, безнең республиканың кайсы почмагына барсаң да матур. Чыннан да. Ну, һәр кеше менә мин Казансыз тора алмыйм. Гомерем буена шунда мин дә туган кеше сымак. Менә уку укуларны чутласаң инде чыннан да бер нигә 40 елга якынлап килә инде монда яшәгәнгә. Мин яратам Казанны, мин Казансыз тора алмыйм. Мин тиз генә барып кайтам берәр җиргә дә, тиз генә очып кайтам Казанга. Менә ни өчендер. Рәхмәт бик зур, Салават абый, тамашачыга әйтергә фикерегез булса. Әле инде бу теге ил башына килгән кайгы, бу коронавирус бетсен. Ул ул чагы куркыныч әйбер түгел, но теге шул чаклы ук битараф та булырга ярамый. Шуңа сакланыйк, түземлелек инде безнең өчен, мөселман халкы өчен иң зур әйберләрнең берсе сабырлык. Сабыр төбе сары алтын дигәннәр безнекеләр. Шуңа түземлек телим. Һәрберсенә түземлек, тынычлык һәм хәвеф-хәтәрсез көннәр. Тыныч төннәр, якты көннәр насыйп булсын барыбызга да.